الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дәрісімізді давам етейік. Өткен дәрісте сөйлеше башлаған едік. Зәкәт хақында тиешлі болмағанша аны өзіңді тұтып қалу яки малға, байлыққа хиянат қылу хақында. Хам еткен едік, Абу Хурайрадан хадис кетірілді. Bir vaqt Allahu Teala'nın inşisi bizim arabızda durup bastı, hem vağaz söyley başladı. Birigiz de kıyamet gününde jilkesine dünya kötergen halatda benim yanıma kelmesin, beni izlep yürmesin. Birigiz de jilkesine atını kötergen halatında benim yanıma kelip beni izlep yürmesin. Hem şolay yok sarık kötergen halatta, hem de kiyimlerini көтерген халатта, асқан халатта шулай ук минем яңа килмәсен һәм миннән ярдәм сорап йөрмәсен. Берегезне дә андый халатта кыямәт көнендә күрмим, берегезне дә андый халатта очратмыйм диде. Чөнки мин аңа әйтәчәкмен, мин сиңа ирештердем, нәрсәнең нәрсә икәнлеген аңлаттым. Хәзер инде мин сиңа ярдәм итә алмыйм, үзеңә үпкәлә дип кенә мин әйтә алачакмын дип Peygamberimiz aytgan edi. Ham şuşu hadiste beyan kılındı. Ol da bulsa Müslümanlarının kafirlerge karşı soğuşkan vakitte ganimet malları, baylıklarını özünge özleştirir, ol katgı rəvişte tıyıla dedik. Çünkü kafirlerden kirgen baylık ol sineke tugul bölüngençi. Anı imam бүлергә тиеш, бүлгәннән соңына ул синеке була. Аны бүлгәнче, монсын үземә алыйм әле диеп, аларның байлыкларын, алар тарафыннан кергән байлыкны алып калсаң, ул үзләштерү булып санала һәм ул зур гөнаһ булып тора. Һәм шулай ук Аллаһу Тәгалә дә Коръән Кәримдә әйткән иде: "Ва ма кана ли набийин ан ягул", тиеш булмый, ярамый пәйгамбәргә хаксызга байлыкны үзләштерергә, байлыкка хиянат кылырга. Ва ма ягълул яти бима галла яумал кыямah. Кем байлыкка хиянат кылса, аманатка хиянат кылса, ул хиянат кылган әйбере белән кыямат көнендә килер. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Шуннан соң кыямат көнендә һәрбер жан иясенә дә тиешлесе бирелер, хисап кылыныр һәм алар зулым кылмаслар диде. Һәм шушы ук хадискә аңлатма булып тора, аны тагын куәтләүче башка бер хадисне укып китик. Ан Ибн Умар радиллаһу анһу кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Ибн Умардан китерелә, Аллаһ аларның икесеннән дә риза булсын. Allah'ın elçisi aytdı: "İza jama'allahu al-awwalina wal-akhirina yawmal qiyamah, yurfa'u li kulli ghadilin liwa'an, fayuqalu hadhihi ghadratu fulan bin fulan." Agar qiyomat günündə Allahu Teala birinchilarni ham so'nggilarni barchasida birga jiysa, şul vaqt ul байлыкка хиянат итүче кешегә байрак күрсәтер. Һәм әйтелер: "Менә бу байрак фулан кеше, фулан кеше. Фулан улының, фулан кешенең бу хиянаты, аның кылган аманатына каршы кылган хиянаты" дип әйтеләчәк диде. Бу Бухари һәм Муслим җыентыгында килгән хадис. Ягъни кыямат көнендә кем
нинди әйберне үзләштергән булды, хаксызга үзләштерде, хыянат кылды байлыкка, ул билгеле булачак, бөтен халыклар арасында ул фаш ителәчәк һәм дә әйтеләчәк. Менә бу әйбер ул шушы кешенең кылган хыянаты диеп, аның кылган хыянатын барча кешеләргә дәген күрсәтәчәкләр. Һәм Абу Хурайрадан башка бер хадис китерелде. Ул әйтте: "Кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям", Аллаһның илчесе әйтте: "Ма мин сахиби зәһабин ва ла фиддатин ла юадди минха хаккаха илля иза кана яумул қиямати суффихат лаху сафаихум мин нар." Алтын яки көмеш иясе, алтын яки көмеш хуҗасы әгәр дә шушы байлыкның тиешле хакын чыгармаса, кыямат көнендә ул эрителеп агызылыр. فأحمى عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره. Һәм кыямат көнендә шушы алтыннары, көмешләре җәһәннәм утында эрителер һәм ул кешенең ян ягына, аркаларына, маңгайларына шушы эрителгән алтыннары һәм дә көмешләре шушы кешенең өстенә куелыр. Куллама баридат уайдат лах. Һәм суынган сайын, шушы эрителеп агызгач, ул бит катып кала суына, суынган сайын ул яңадан эрителеп, яңадан агызылыр аның өстенә. Фи яумин кана миқдаруху 50,000 сана. Һәм бу 50,000 ел озынлыгында булган шушы көндә ул газап кылыныр, ягъни кыямат көнендә әле җәһәннәмгә кергәнче булган газабы ул кыямат көнендә шушындый газап булыр. Хәтта юқада байнал ибад. Хәтта барча халык хисап кылынып биткәнче ул шушылай газап кылыныр кыямат көнендә. Фаяра сабилаху имма илал джанна ва имма илан нар. Һәм ул үзенең барачак урынын шуннан соң күрер, утка барачакмы ул яки җәннәткә барачакмы дип әйтте. Бу Муслим җыентыгында килгән хадис булды. Шушы хадистан Пәйгамбәрбез аңлатты: әгәр дә закат ул түләнелмәсә, монда китерелде алтын һәм көмеш диеп, чөнки Пәйгамбәрбез вакытында шулым буенча куллана иделәр, алтын белән һәм көмеш буенча куллана иделәр. Ул акча булып санала иде. Хәзерге вакытта әлбәттә алтын белән, көмеш белән эш итү ул аны хәтле киң түгел. Хәзерге вакытта үзебезнең акчалар, ләкин шушы үзебезнең акчалар да шушы хөкемгә керә. Әгәр дә кешенең байлыгы бар, закат түләргә тиеш, ләкин ул закатын чыгармый икән, түләми икән, белә торып тагын, ул вакытта кыямат көнендә аны шушындый газап көтә. Шушы байлыклары эрителеп, ул кешенең өстенә агызылачак, һәм ул суынган сайын яңадан эрителеп, яңадан өстенә агызылачак. Менә бу кыямат көнендә булган газап. Бу әле җәһәннәмгә кергәнче була торган газап, кыямат көнендәге газап шушы булачак. Беләбез, кыямат көненең озынлыгы ул, Аллаһ Таала әйтте, аның миқдары 50,000 ел диде. Һәм шушы хадискә туры килә торган Аллаһ Тааланың аяты Тәүбә сүрәсендә 35-нче аятында Аллаһ Таала әйтте: "Яума юхма алейха фи нари җаһаннама фатуква биха җибаһухум ва җунубухум ва зухурухум." Кыямат көнендә аларга байлыклары эрителеп агызылыр, аларның ян якларына, маңгайларына һәм аркаларына. Хәза ма каназдум ли анфусикум. Һәм шушы кешеләргә әйтелер: бу үзегез өчен саклаган байлыкларыгыз. Бу үзегез өчен саклап калдырган байлыкларыгыз. Фазуку ма кунтум такнизун. Шуңа күрә сез шушы байлыкларыгызның тәмен хәзер татыгыз дип әйтелер. Үзегез өчен саклап калдырдыгыз шушы байлыкларны тәмен менә хәзер инде сез татыгыз дип ул вакытта әйтеләчәк. Әлбәттә, шушы
хадисләрдән һәм башка хадисләрдән дә аңлашыла, зур гөнаһ булып тора ул үзеңнең хакыңны түләмәү, үзеңнең хакыңны чыгармау. Әгәр дә син аны чыгарга тиеш булсаң, аны түләү әһленнән булсаң, һәм ул ислам диненең шулай ук бер баганасы булып тора, үзеңнең байлыгыннан фәкыйрьләргә өлеш чыгару. Хәзер башка бер темага керик. Ул да булса атала Хаудун Нәби саллаллаһу алейхи ва саллям, пәйгамбәребезнең сулыгы. Пәйгамбәребезнең сулыгы, аның елгасы дип ул атала. Ан Анас бин Малик радиллаһу анһу قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم بين أظهارنا إذ أخفي إخفاء ثم رفع رأسه مبتسما فقلنا ما أضحك يا رسول الله. Анас бин Малик сөйли, bir вакыт Аллаһ Тәгаләнең илчесе безнең яныбызда иде, безнең арабызда иде. Һәм ул йокым сорап китте. Безнеңчә әйтсәк, әзрәк йоклап алды, шерем итеп алды, йокым сорап алды. Шуннан соң ул елмайган халәттә башын күтәрде. Һәм без аннан сорадык: "Әй Аллаһның илчесе, нәрсәдән син көләсең, ни сәбәпле син елмайдың?" Qala nazalat alayya anifan surah. Һәм ул әйтте: "Миңа әле генә шундый сүрә иңдерелде", һәм ул аны укый башлады. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна аътайнакал каусар фасалли лираббика ванхар инна шани'ака хувал абтар. Каусар сүрәсен Аллаһның илчесе укыды. Дөреслектә без сиңа Каусарны бирдек. Шуңа күрә Раббың ризалыгы өчен намаз укы һәм курбан чал. Дөреслектә сине кимсетүченең, ягъни сине дошман күрүче кешенең үзенең нәселе бетәр. Ягъни бу Каусар сүрәсенең кыскача гына мәгънәсе шушы булды. ثم قال أتدرون ما الكوثر. Шушы Каусар сүрәсен укыды һәм ул янында булган сахабалардан сорады: "Сез беләсезме соң нәрсә ул Каусар?" فقلنا الله ورسوله أعلم. Без әйттек: Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белүче дип җавап кайтардык. قال فإنه نهر وعدانيه ربي. Һәм ул әйтте: дөреслектә ул шундый бер елга, аны Аллаһ Тәгалә миңа вәгъдә кылды. Шушы елганы сиңа бирәм диеп, Аллаһ Тәгалә миңа вәгъдә кылды. Алейхи хайрун кәсир. Һәм ул елгада бик күп хәерлелек, бик күп файда бар. Ва хува хаудун тариду алейхи уммати яумал қиямah. Ул шундый сулык, русча әйтсәк, ул водоем була, татарча сулык дип әйтергә була. Ул шундый сулык, кыямәт көнендә минем өммәтем шушы су янына җыелачак, шушы су янына киләчәк. Аниятуху ададин нуджум. Һәм шушы суның савытлары, эчә торган кружкалары дип әйтергә була. Ул йолдызлар саны хәтлек булыр. Ягъни йолдызлар ни хәтлек күп, шуның хәтлек аның савытлары да күп булыр. Фаюхталажул абду фаакулу я раб. Һәм шушы сулыкка җыелган су янына килгән бер кешене ерагайтырлар, ул сулык кырыеннан читкә этерләр. Һәм мин әйтәчәкмен: "Әй Раббым, иннаху мин уммати." Ул бит минем өммәтемнән, ул бит миңа иярүче дип мин әйтәчәкмен. Фаюкалу ма тадри ма ахдаса ба'дак. Һәм ул вакытта әйтелер: "Син белмисең, синнән соң аның нәрсәләр эшләгәнен. Син вафат булганнан соң, синнән соң нәрсәләр эшләгәнен дөреслектә син белмисең" дип әйтеләчәк диде. Бу Муслим җыентыгында килгән хадис. Шушы хадистә бик күп файдалар алырга була. Беренче файда ул да булса, пәйгамбәребезгә
вахи килә иде, пәйгамбәребезгә сүрә иңә иде, һәм шушы сүрә иңгән вакытта ул әз генә йокымсырап алган халәттә иде. Һәм шушы сүрә ул пәйгамбәребезгә тулысынча иңде, һәм ул шушы сүрәне укуны бисмилла белән башлап җибәрде. Бисмилла белән башлады һәм дә әйтте, шушы сүрәне укыды һәм ул сахабалардан сорады: "Сез беләсезме соң нәрсә турында иңгәнен, аның нәрсә икәнлеген сез беләсезме?" дип ул алардан сорады. Һәм шушы Кәүсәр ул пәйгамбәребезнең елгасы, пәйгамбәребезнең сулыгы, анда хәерлелек бик күп диде. Аллаһның илчесе: "Аны Раббым миңа вәгъдә итте һәм кыямәт көнендә өммәтем шушы су янына җыелачак, аның эчә торган савытлар да бик күп булачак, йолдызлар саны хәтлек булачак" диде. Һәм шуннан соң ул әйтте: "Шушы су янына җыелган бер кешене читкә этәрләр, суга якын китермәсләр" диде. Һәм мин әйтермен: "Я Раббым, ул бит минем өммәтемнән, ул да килсен, ул да эшсен" дип пәйгамбәрбез теләр, ләкин әйтелер: "Дөреслектә син белмисең, синнән соң аның нәрсәләр эшләгәнен. Ягъни син вафат булганнан соң аның нинди гамәлләр кылганын син дөреслектә белмисең" дип әйтеләчәк. Һәм галимнәр әйттеләр, ул нинди кеше ул пәйгамбәребезнең елгасыннан читләштерелер дигән вакытта әйттеләр, пәйгамбәребезнең диненнән, сөннәтеннән ерак булган кешеләр. Пәйгамбәребезнең диненнән ерак булучылар үзләрен мөселманга санап, ләкин бер нинди ислам кануннары кушкан гамәлләрне кылмыйча яшәүчеләр, яки бөтенләй диннән чыгып китүчеләр, ягъни яки мунафиклар дип галимнәребезнең шундый берничә төрле фикерләре булды. Һәм шушы Кәүсәргә кагылышлы башка бер хадис китерелә Абу Зардан: "Кала култу я Расулаллаһ, ма аниятул хауд." Абу Зар бер вакыт Аллаһ Тәгаләнең илчесеннән сорады һәм әйттем ди: "Эй Аллаһның илчесе, шушы сулыкның савытлары нинди булыр? Шушы сулыкның эчә торган, шушы суны эчә торган савытлар нинди булыр?" قال والذي نفس محمد بيده لآنيته أكثر من عدد نجوم السماء وكواكبها في الليلة المظلمة المصحية. Шуннан соң ул әйтте: "Кемнең кулында Мухаммадның җаны, шуның белән ант итеп әйтәм, аның эчә торган савытлары күктәге йолдызларга караганда да күбрәк булыр. Һәм айсыз, болытсыз, караңгы төндә күпме йолдызлар күренә." Шушыны пәйгамбәрбез мисал иттереп китерде. Болытсыз булса һәм дә ай булмаган вакыттагы күккә карасак, кап-караңгы күккә карасак, күпме йолдызлар күрәбез, шуның хәтлек йолдызлар хәтлек булачак, хәтта аннан да күбрәк булачак диде. "Аниятул джаннати ман шариба минха лам язма ахиру ма алейх." Һәм аның эчә торган савытлары ул җәннәт савытларыннан булачак. Кем шушыннан эчте, ул башка бер кайчанда сусамаячак. "Яшхабу фиһи мизабани минал джаннah ман шариба минху лам язма." Һәм ул сулык каян барлыкка килде дигән вакытта, ул җәннәттән агып төшкән сулык. Җәннәттән агып төшкән сулык булыр диде. "Ардуху мислу таулих." Ул сулыкның киңлеге аның озынлыгы хәтлек булыр. Аның киңлеге дә, озынлыгы да бер тигез булыр диде. "Ма байна Умман ила Айла." Һәм ул китерде, пәйгамбәрбез мисал иттереп, Амман җирлеге белән Айла җирлеге арасы хәтлек булыр диде. Аларның арасы 333 километр якынча, ягъни шушы сулыкның киңлеге, шушы сулыкның озынлыгы ул 330 километрдан да артык булачак. "Мауху ашадду баядан мин ас-сальж." Һәм аның суы
Шуны хәллек ак булыр, хәтта карга караганда да агырак булыр. Ва ахла минал асал, һәм балга караганда да ул татлырак булыр диде. Бу Муслим җыентыгында килгән хадис. Шушы хадистә Пәйгамбәрбез аңлатты, ул сулыкның озынлыгы 330 километр диде. Шуны хәтлек ул зур масштабта булачак, зур күләмдә булачак һәм әлбәттә аның савытлары дагын бик күп булачак һәм ул савытлар җәннәттән китерелгән савытлар булачак. Кем шуннан эчте, ул инде башка бер кайшанда сусамас, аның башка бер кайшанда эчәсе килмәс. Һәм ул су гади су шикелле түгел, ул ап-ак булачак, хәтта карга караганда да кардан да агырак булачак һәм балга караганда да ул татлырак, тәмлерәк булачак диде. Ан Абдуллах бин Амр бин Ас радиллаһу анһума قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абдуллах бин Амр бин Ал-Астан китерелә, Аллаһ аларның икесеннән дә риза булсын. Аллаһның илчесе әйтте: "Хауди масирату шаһр." Минем сулыгымның озынлыгы бер айлык юл кебек булыр диде. Бер айлык юл кебек озынлыкта ул булыр. Ва заваяһу сава. Һәм ул сулыкның почмаклары да барчасы да бер тигез булыр. Ва мауху абьяду минал вирq. Һәм ул су бик ак төстә булачак, хәтта сөткә караганда да агырак булачак. Ва рихуху атьяб минал миск. Һәм ул суның хуш исе мискка караганда да, хушбуй исләренә караганда да тәмлерәк исле булачак. Кизануху кануджумис сама. Һәм аның кружкалары, эчә торган савытлары ул йолдызлар санында булачак. Мән варада фашариба минху лам язмау ба'даху абада. Кем шушы сулык янына килде һәм аннан эчте, ул башка бер кайшанда сусауны татымаячак диде. Бу Бухари һәм Муслим җыентыкларында килгән хадис. Һәр шушы хадистә шушындай аермалыклар бар. Ул суның әле исе дә булачак. Ул суның исе дә булачак. Башка хадисләрдә килде, ул су ак төстә булачак дип, бик баллы, татлы булачак дип. Бу хадистә килде, әле ул суның исе дә булачак. Аның исе дәгән хушбуй исләренә караганда күпкә тәмлерәк, күпкә татлырак исле булачак диде. Ан Анас радиллаһу анһу анин набий саллаллаһу алейхи ва саллям, Анастан китерелә, ул Пәйгамбәрбездән китерде. Аның әйткән сүзләрен: لا يريدن علي ناس من أصحاب الحوض حتى إذا عرفتهم اختلجوا دوني. Минем өммәтем шушы сулык янына киләчәк, һәм мин аларны таныячакмын. Шушы өммәтем суга килгән кешеләрне мин күрәчәкмен һәм аларны таныячакмын. Ихтулиджу дуни. Ләкин аларны миннән ерагайтачаклар, судан ерагайтачаклар. Фаакулу асхаби. Әйтәчәкмен, алар бит минем сахабаларым, алар бит минем дусларым. Фаюкалу ли ла тадри ма ахдасу бa'dak. Шуннан соң миңа әйтеләчәк: дөреслектә син белмисең, синнән соң аларның нинди гамәлләр кылганнарын дип. Бу Бухари җыентыгында килгән хадис. Шушы хадискә охшаган башка бер хадисне алган идек. Анда да кешене китерәчәк, кеше киләчәк шушы суны эчәргә дип, ләкин аны ераклаштырачаклар шушы судан. Һәм әйтеләчәк: дөреслектә син белмисең, синнән соң ул кешенең кылган гамәлләрен. Ягъни шушы гамәлләр хакында әйттек, ул да булса Пәйгамбәрбезнең сөннәтеннән ерак булу, яки бидгат гамәлләр кылу, яки диннән чыгып китү, яки мунафиq булу, диннән бик ерак булучы кешеләр, алар шушы судан мәхрүм булачаклар дип алимнәрбез шушындый сүзләрне әйттеләр. Ан ибн Умар радиллаһу анһума قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Умардан китерелә, Аллаһның илчесе әйтте: "Ал-Каусару нахарун фил джаннah." Каусар ул
jannattagi yilg'a. Hafatahu min zahab. Ул yilg'aning ярлары булачак алтыннан. Ва маҗраху ад-дурру вал якут. Һәм ул энҗе һәм якут, шушындай асыл ташлар, кыйммәтле ташлар, шушы энҗе һәм якут ташлары өстеннән ул агачак. Аның ярлары алтыннан булачак. Турбатаху атьябу минал миск. Һәм ул ага торган туфрак, ул мисккә караганда да, хушбуй исенә караганда да хәерлерәк, яхшырак булачак. Ва мауху ахла минал асал ва абьяд минал тhalj. Һәм ул суның тәме балга караганда да татлырак, тәмлерәк һәм балга караганда да татлырак булачак, һәм карга караганда да ул агырак булачак диделәр. Һәм ни өчен соң Кәүсәр дип аталды дигән вакытта, ни өчен соң ул Кәүсәр дип атала, ни өчен аңа башка исем бирелмәде дигән вакытта алимнәрбез аңлаттылар: "Ва суммия бил Кәүсәр ликасрати мауху ва аниятуху." Шуның өчен ул Кәүсәр дип аталды, чөнки аның суы бик күп булачак. Аның суы бик күп булачак, ягъни 300 километрга сузылган, һәм аның савытлары да бик күп булачак. Кәүсәр ул шушы кәсра күп булу, шуңа күрә аңа Кәүсәр, ягъни күп булды дип аталды дип әйттеләр. Ва айзаму баракатихи ва хайрихи. Һәм аның бәрәкәте дә бик улы булачак, аның файдалары да бик улы булачак. Ягъни шушы судан эчкән кеше ул бер кайчанда сусамаячак. Шуңа күрә хәерле әйберләре, файдалары күп булганга күрә ул аталды Кәүсәр дип әйттеләр. Кәүсәр, ягъни күп булды дип ул тәрҗемә кылына. Менә шушы Кәүсәр хакында без укыдык. Бүген икенче дәрескә иншаллаһ мизан хакында, үлчәү хакында укырбыз. Аллаһ Таала барыбызга да шушы сулыкка килергә һәрберебезгә дә насип әйләсен. Пәйгамбәрбезнең суыннан, Кәүсәр елгаларыннан, чишмәләреннән суларыбызны эчеп, шуннан соң бер кайчанда сусауны күрми торган халәткә килергә Аллаһ Таала һәрберебезгә дә насип әйләсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الله أكبر الله